Жырлыйбыз, бейбіз, иң яратқан күйібіз. Бұл күнлерді татар жеріне тулық онлы әзірлік бара. Инде 20 декабрда боласы фестивальға билетлер сатылып біткен. Бейесі юғары болса да, 4.000-нен 9.000-ге қадар идолар. Әмі тамашашыны бұл қырқытмаған көресін. Яратқан күйлерін ишіттер, жырларын тыңлар үшін кісе юқартырға да әзір олар. Үстеуіне Бразилия карнавалына, космосқа сәйхәтке далы барабыз деп қызықсындырды ұйыштырушылар. Лилия Галимова татар жерінің соңғы әзірлену мәшақатларын көріп қайтты. Татар жыры стартта тора. Күндә диярлек репетиция. Берсе бии, икенчесе җырлый, өченчеләре ательедә энә тукымаларын барлый. Гүзәл Уразовдан ел сайын үзенчәлекле күлмәк көтәләр. Өйрәтеп бетерде тамашачысын. Узган ел зәңгәр утлар белән янып торган аппак патшабикә күлмәге белән шаккаттырган иде ул. Бу ел инде мин татар жыры сәхнәсенә үзебезнең инде милләтебезгә хас булган һәм дә инде безнең җырыбыз да шуңа туры килгән костюм тектерәм. Ул инде светодиод костюмы булмаячак былтыргы кебек, чөнки ул дөрестә булмас иде. Без былтыр инде аны алып чыктык. Яңалык булмаячак. Гүзәл Уразова 11 барс иясе. 12-нчесенә дәгъва кыла бу ел. Шулай да иң кадерлесен, беренчесе булуын яшерми. Ул минем туган көнем көнне 8 январда 2002 елда беренче тапкыр мин сәхнәгә чыктым татар җыр сәхнәсендә һәм ул минем туган көнне иде. Һәм беренче тапкыр ул әлбәттә истә нык итеп җуелып калды. Әле ул вакытта мин беренче тапкыр Илдар белән танышып, әле кавышып киткән елларыбыз шуңа күрә иң беренче алтын барсым истә күбрәк калды. Бу дөньяда инде синең кебек беркемне дә ярата алмам бүтән. Ләйсән Гыймаева кулына беренче барсын 2003 елда ала. Яшьлегем чишмәләре җыры белән килеп кергән гитаралы кыз бүген 6 тапкыр алтын барска хуҗа булган инде. Дөресен генә әйткәндә, барысы да кадерле. Ни өчен әйткәндә инде һәрберсе өчен бик күп тырышлык, бик күп хезмәт куелган. Һәрбер җыр үз баламда якын. Ләйсән быел 2 номинациядә катнаша. Димәк, 8 барслы булып кую да ихтимал. Монысы әлбәттә безнең Шаян Фараз гына. Тамашачысына рәхмәт әйтеп үзенчәлекле номерда әзерли. Тамашачына әлбәттә инде үземнең чыгышым белән сөендерергә җыенам. Матур күлмәк белән, матур җыр белән, шундый матур образ белән сәхнәдәге. Үзенчәлек булачак, ләкин бу әлегә сер булып саклана. 1999 елда беренче президент Минтимер Шаймиев теләктәшлеге белән башлап җибәрелгән конкурс татар эстрадасының ел вакыйгасына әверелде. Быел концертның бюджеты 12 миллион сум тәшкил итәчәк. Татарстандагы спонсорлар ярдәме булмаса, тамаша мондый масштабларга да ирешмәс иде. Әле соңгы елда туры трансляциядә булдырылды. Бу елда булачак. Бу теге баналь турдан-тур трансляцияна түгел, әлеге трансляциянең булачак алып баручылары ул бу очракта, быелгы очракта Булат Бәйрәмов һәм Айсылу Лерон, алар икәүләшеп шушы сәхнәдә, сәхнә артында, залда һәм пирамида күңеләшү үзәгендә барган хәрәкәтләргә, гамәлләргә, хәлләргә, ниндидер кызыклы, курьез ситуацияләргә үзләренең комментарийларын бирәчәк. Быел фестивальдә 30 җыр катнаша. Кемнең алтын бар савасын тамашачы әлбәттә көнендә генә беләчәк. Татар җыры кабатланмас фестиваль статусына ия. Яңа хитлар, яңа җырлар, кабатланмас сәхнә бизәлеше һәм әлбәттә үзенчәлекле номерлар. Номерга, җырга бизәлеш куйганда, җырга художественный постановка куйганда, иң беренче чиратта җырның мелодиясе, җырның мәгънәсе, җырчының имиджы, җырчының стиленә карап әлбәттә гамәл башлана. Бер җыр белән икенче җырның бизәлеше бер-берсенә ошамаган булырга тиеш. Бу безнең фестивальнең төп шарты. Узган елгы барсыны да быелгысыннан аерылып торачак. 15нче юбилей фестиваль алдыннан үзгәреш кичергән ул. Нинди кыяфәттә икәнлеге 20 декабрда пирамида сәхнәсендә беленер. Лилия Галимова, Рөстәм Җиләлиев, Казан телерадиокомпаниясе.